Замандар сәхифесі Башқұртстанның Илеш районы Дөмей ауылында туып өскен мұңлы тауышлы таналы егет Илнар Шәрәфетдинов белән таныштырыр. Вокал бойынша юғары білім алудан тыш Илнар хуқуқ білгіші болырға да оқи, спорт белән дә шөгылләнә. Хәбәршілеріміз белән ол Қазанға келген шағында Аққыш көлі бойында ұшырашты. Һәм барыбызын да шақ қаттырды. Дулақан ойнай күлдерде, жилфер, жилфер, жилискенде. Дулақан ойнай күлдерде, иркене, иркеле гездей. Өзіме туштым жилерге. Нәрседен башланды? Мен неме электен гитарда ойнарға үйренерге тілегім бар еді. Һәм инде әтейім 16 яшыма гитара бүләк итте. Шуннан башлап гитарада төшенә башладым. Һәм инде әкренәп җырлар өйрәнә башладым. Һәм инде минем дә теләгем барлыкка килде, шул җырларны яздырып, татар җырларын яздырып, интернетта урнаштырырга. Әйткән идең, әгәр сөя калсам, миннән башка берәр бүтәнне сый бары тик миннән яхшырагына, сөймә ләкин миннән түбәнне. Иң элек инде мин үземә ошаган җырларны яздырып барам. Һәм инде үзебезнең ретро җырларыбызны, халык җырларыбызны интернетта популяр булсын өчен, аларны яшьләр тыңласын өчен бастырам. Син һәрбер җырны, һәрбер видеоязманы тәрҗемә ясап, чит телләргә тәрҗемә ясап, башка милләтләргә тәкъдим итә аласың. Һәм киң тамашачы белән аралашу мөмкинлеге бар. Таң кояшы нурлар сибеп кергән чакта, күңелдә җырлар туа синең хакта. Җырлар әйтсен сиңа минем назларымна, минем әтием көрәш буенча спорт белгечлегенә кандидат. Һәм инде мин бала чактан ук аның шөгыльләнгәнен карап, аның өлгеге ул минем өчен һәрвакыт өлге булып тора. Һәм инде урам гимнастикасына килгәндә, 2011 елда мин интернетта Михаил Бартовның каналына юлыктым. Аның видеоязмалары урам гимнастикасына багышланган, спорт гимнастикасында булган күнегүләрне ул инде тышта, урамда, турникта эшли. Һәм шуны күргәч, мин дә теләк белән теләгем барлыкка килде ул эшләгән күнегүләрне эшләргә өйрәнергә. Һәм шуннан башланды. Спорт белән шөгыльләнү, әлбәттә, ныгыта, һәм ул ныгыта физик яктан, һәм шулай ук ихтияр көчендә ныгыта, һәм ул бик мөһим. Син үзеңне күрсәтә аласың, никадәр син үсәсең, әкренәп син үзеңнең мөмкинлекләреңне күбәйтәсең, һәм мин шулайга бик ошый. Алла бирсә, планнар бар. Тагын да яхшы, кызыклы видеоязмалар төшереп, тагын да тамашачыларны киңәйтеп, тагын да каналымны үстерергә. Ниндидер файдалы видеоязмалар, шулай ук спорт темасына багышланган видеодәресләр төшерергә уйлап йөрим. Ул инде иң элек тора, тамашачы әгәр дә аны караса, әгәр ул көтсә, ул әлбәттә булачак. Ялыга тугайлар синең өчен, карылар тургайлар синең өчен, җир һәм йолдызлар синең өчен. Сөюең калсын минем өчен.